20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Хазір болашақ темалар хақында қысқаша. Татарстан спортшылары олимпиадаға жиына мы? Хочется радоваться, хочется доказать. Болған фикірлеріні Нияз Рахман туплады. Яңа жиңулерге ил төше шаңғы юллар ашылды. Бу бик кирәк әйбер хәзерге вакытта балаларга дагын. Кукмарадагы шаңғы базасында Илдар Сафиулин да булып кайтты. Узатып калдылар. От души били барам мен. От чей? Рахмат. Ватан каһарманнары нигә Саранскийга юл тотты? Тулырак Динек Самдинова. Металлда ясылар, машинада жиялар бүгін Қазан ярминкесінде өзіншелікті көргәзме ашлы башлады. Дүнияның 13 елінен 170 компания металл ішкерту, композит материаллар, ясау технологиялары, заманша станоклар тағдым етті. Енешедегіне ішші ешлер арасында 5 түрлі хүнер бойынша Татарстан чемпионаты да бара. Ярминкеге келген президент келешекте машиналарының нәрседен ясалашағын да көрді, болашақ ішчілер білен де танышты. Нияз Рахман давам етті. Илнур Дәулет Шыншаулы политехник күлдейті студенты 18 ешкіне болуға қорамастан қолында металл ойната. Ол ішші яшлер орасында металл конструкциясы жетіштіру қынары бойынша чемпионатта қотнаша бүгін паровоз модели асылар. Газорезка білен кесеветірді мүтен бірлеріне шестатам әбірлерден. И әзірлен сборка ярға. Бұл берін WorldSkill чемпионаты тәләптәріне туры келе шақты қатлалу дей білгешілер ясар үшін уақыт бегаз берілі. 3 модулі 15 часов сумарны. Қотнашушылар 3 модул ясы. Бұл үш 15 сағат ішінде башқарылырға тиеш. Кешелар кабина жейді, бүгін тәгірмешілер. Нәтижеде үш нешік башқарылуына, сифатына қорап бәйелені. Ішші яшлер орасында ярышылар 5 күнер бойынша бара. Токер, фрезер ішлері әрітіп ябыштыру, командыда жетіштіру. Қар күн яңа чертеж берілі. 4 сағат арасында детально ясыра керек, ол чертеж бойынша. Береді Қазан ярминкелер майданында қазіргі уақытта WorldSkills бойынша Татарстан чемпионаты бар. Мынамында фрезерлау ішлері бойынша егітлер өз күштерін сынын, шонысын айтырға керекінде бірнеше адым өтіп білен. Мұнда мақсус көргәзмә де бар. Қазіргі уақытта мұнда заманша техника қам технологиялар тәқдім етілген. 5 ключевей. Благодаря вашему представителю. Бүгін шетелдерден һәм Россиядан келген компаниялар тәкъдим иткән техника һәм технологияларын Татарстан президенты Рустам Миңнеханов бәйләде. Машина төзелешенең үзеше икътисад өчен мөһим юнәлеш ди ул. Машиностроительный комплекс для нашей республики, в целом для нашей страны это важная составная часть нашей экономики. И сегодня вот здесь мы имеем возможность посмотреть те достижения, которые сегодня очень важны для наших машиностроительных предприятий. Ищи яшлардың көргәзмә майданында ярышуы үзе үк күпне сөйлей. WorldSkills ол халықара ұйышма, һәм 78 еланың әгъзасы болып тұра. Біз сіздің кебек үк жетіштіру тәләпләрін юғары дәрежегә көтәрергә тырышабыз. Миңа мында сәнәғәт тормағында эшләүче предприятиелар, білім беру учреждениелары һәм дәүләт вәкилләре арасында булған мөнәсәбәт ошой. Шар катается по кругу. Как только датчик его видит, он его возвращает обратно на дистанцию. Күргәзмәдә балалар да бар. Олар жерне транспорттан орындырып, хава юллары салмақшы. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Ейонғасыр канал. Нихаят олар урамына да бәйрәм килде. Салават Күпірі микрорайонында атна сайын икешәр йорт тапшырырга жиналар. Яңа елга кадәр әзер торакны хуҗаларына биреп өлгерү өчен. Бүген исә монда 425 гаилә фатирлы булды. Унда беренче йортны кулланышка тапшырдылар. Укытучылар, табиблар, ветераннар, яш гаиләләр. Әлеге 18 катлы йорттан 425 гаиләгә фатир бирелә. Ә менә 11-нче кварталдагы 1-нче, 3-нче, 5-нче йортларны күпме генә вәгъдә итсәләр дә, быел өлгермей, киләсе атнада әле аларга җылыгына биреләчәк. Татарстанның һәр районында шаңғы базалары төзеләчәк. Быйыл шундай 12-не инде тапшырганнар. Бүген Кукмарада республикадагы иң катлаулы трассалы базаны беренче тапкыр спортчылар да сынап карады. Ул республика программасы буенча төзелгән. Данлыклы Кукмара шаңғы трассасының үзенчәлеген һәм ачылу тантанасын Илдар Сафиулин күзәтте. Әлі көптен түгелгені әлігі майданда құйы орман болған. Шаңғы спорты білен мауғышы жерлі халық өз тілекләрі білен бірге жиылып, әлігі жеріне шестартқанлар һәм барлық тәләпләрге тұру келетірған заманша һәм яқтыртулы мінәшіндей шаңғы трассасы ясағанлар. Инде яқын келешекті әлігі спорт майданында яңа чемпионлар барлыққа келер деген тілекте қаласы келе. Желаем прославить родную республику.
Урман читендә хәзер чаңгы юллары ярылып ята. Ания Галимуллина гомере буе чаңгыда. Дөнья күләмендәге ярышларда 13 тапкыр чемпион исемен яулаган спортчыларыбызның берсе ул. Аның кебекләр Кукмарда гына түгел, җир йөзендә сирәк. Бу шатлыклы хәбәр өчен сөендек. Бу бик кирәк әйбер хәзерге вакытта. Трасса 3 километрга сузыла, ул спорттагы барлык таләпләрне исәпкә алып төзелгән. Монда таулы урыннар, тигез участокларда урман арасы да бар. Хәзер яш спортчыларны җитди ярышларга әзерләп булачак. Дөньядагы мөнәсәбәт бер нәрсә, ә бер нигә карамыйча әзерлекне дәвам итү икенче. Татарстанда ачык спорт корылмалары төзү программасы эшләй. Кукмараның чаңгы базасы шуның нигезендә төзелә. Моның өчен 6 миллион сум акча бүленгән. Быел исә республика буенча шундый 11 яңа база булдырылган. Безнең киләчәктә Мизәлә районында, безнең Алабуга, Әлки районнарында һәм башка районнарда безнең киләсе елга яңадан 15 шундый база программага кертелде. Киләчәктә инде шушы бер эш елда һәрбер районнарда төзеп бетергә. Биредә чаңгыларның майлау, киенү бүлмәләре бар. Димәк, база спортчылар өчен генә түгел, ә гади халык карамаганда да булачак. Кукмарадан Илдар Сафиуллин, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан спортчыларының кайсысы Олимпия әлеме астында халыкара уеннарга барырга җыена. Бүгенге көндә бу илебезнең спорт даирәсендә иң күп фикер алышына торган темаларның берсе. Исегезгә төшерик, президент Владимир Путин Россия спортчыларына Көньяк Кореяга барырга рөхсәт бирде. Татарстаннан 15 спортчы ярышларга инде әзерләнә. Күпчелеге хаманда җыеннарда республикадан читтә күнекмәләр ала. Әлеге мәсьәләгә карата фикерләр Нияз Рахман сюжетында. Лозаннада игълан ителгән халыкара олимпия комитеты карарын берничә ай көттеләр. Иң яман фараз бөтенә Россияны кертмәү иде. Тик чикләүләр белән булса да яшел ут янды. Флагсыз һәм гимнсыз чыгыш ясау спорт бәйрәменең ямен алачак. Фейерверк это взрыв эмоций. Паралимпия буенча Татарстанның чаңгы спорты буенча баш тренеры Фәридә Сафиуллина 3 олимпиадада булган. Бу спорт нәтиҗәләре генә түгел, әзер финанс чыгымнар да таләп итә торган ярышды. Мин бармыйм дип әйтте ул гомумән буш сүзле тренер. Ты можешь человек говорить, который не занимается спортом. Бармыйбыз дип кем әйтә ала? Бары тик спорт белән шөгыльләнмәгән кеше генә. Көнгә 3-4 тапкыр штанга күтәрмәгәннәр сүз ул. Алар бит дистә еллар дәвамында моның өстендә эшли. Бу төп максат, ә андагы нәтиҗә Россия һәм Татарстан уңышы. Син ак киемдә йөгерәсеңме әллә башка формада булсак та безнең кайсы илдән икәнен беләләр бит. Әле алдагы көндә генә Россия президенты Владимир Путин ярышта катнашырга рөхсәт бирде. Димәк, баш тартмаячакбыз. Инде бүген Дмитрий Медведев катнашучыларга финанс ярдәм күрсәтте. Татарстан спортчылары да кышкы олимпия уеннарына әзерләнә. Барлыгы 9 катнашучы кандидатлар арасында. Бүген исә бу санаулы бөртекләрнең дә язмышы әле кыл өстендә. Чаңгы спортында безнең 2 кеше иде. Менә инде хәзер үзгәрешләр белән безнең 4 спортчыбыз да кергән мөмкин олимпия уеннарына. Дуслаек тренерыбыз Идар Шахмович Галиев барган мөмкин. Фигурлаушы буенча Евгений Тарасев. Безнең Хадарин сноуборд буенча. Катнашучылар арасында чаңгычылар Андрей Ларкой, Анна Нечаева, Анастасия Доценко, чаңгычы биатлончылар Марта Зайнуллина, Рушан Миннегулов, шулайык фигурлышу устасы Евгений Тарасовы бар. Катнашырга кирәк, сүз дә юк. Ә инде әгәр дә инде син дәүләт гимны белән һәм дәүләт флагы белән чыгыш ясаганда ул инде тагын да көчлерәк, тагын да зуррак дәрәҗә. Но әйтәсем килә, менә шушы әле бу эш болай гына бетмәгән, әле монда инде адвокатлар хәзер инде шөгыльләнә. Федерация Россия күләмендә бу эшне алып бара. Поехать или не поехать. Бүген бит сорау бару-бармау турында тормый. Иң мөһиме анда аларга нинди шартлар тудырылачак. Башка спортчылар белән бер дәрәҗәдә булырмы? Аларны кимсетмәсләрме? Бу бит бик зур психологик җаваплылык. Әлбәттә, олимпиадада төп ярышларның берсе ул хоккей турниры. Инде Көньяк Кореяда узачак ярышларында кайбер үзенчәлекләре бар, шунысын әйтергә кирәк. Бу бәйгегә Милли хоккей лигасы үзләренең уенчыларын җибәрми. Димәк, монда катнашачак Россия командасының мөмкинлеге арта дигән сүз. Шунысын әйтергә кирәк, 1992 елда флагсыз һәм гимнсыз ул вакытта СНГ командасы 6 медальләр яулаган иде. Хоккейчылар исә үзләре ничек кенә булмасын, барырга кирәк дип белдерә. Кто-то там что-то нарушал, причем здесь должны страдать все, поэтому... Кемнеңдер нәрсә бозганы һәм кулланганы аркасында гади спортчылар зыян күрергә тиеш түгел. Без бу ярышларга барырбыз дип уйлыйм. 1992 елда Францияның Альбервиль шәһәрендә узган кышкы олимпиадада безнекеләр СССР таркалганнан соң флагсыз һәм гимнсыз чыгыш ясый. Бердәм команда 9 алтын, 6 көмеш, 8 бронза медаль яулый. Гимн тогда не было, играли олимпийский гимн. Но все-таки в сознании ребят не было такого, что то есть, допустим, Украина, там Белоруссия, там кто-то еще. Не было такого еще, что это разные страны. Ищик канавы Рунмасын, Пхенчан уйындарында, бұйылда барлық күшерін дұплап қотнашырға туры келешек. Артқа ел юк. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Марат Зайдуллин, Яңа Ғасыр каналы.
Уларда Уотан Кохарманнар Бейреме Йоконлаша Иртеге, Тонтаналлар Саранс Шахаринде Утешек, Бугунанда Татарстан Делегации Сида Кузгалда, Составанда Россия Федерации Сида Геройлара, Халек Булган Геройларнан Туганнара, Уотан Кохарманнар Куне Илсайн Уздрала, Идрибу Округунда Иллибер Кохарман Гомерите, Татарстан Ларнисе, Динах Самиддина Узотта. Николай Исаев үз улы хоқында ғырурланып сөйле. Герой ұшушы Олег Исаев тумышы білен Балташ районынан. Ол үш танк, 15 харби техниканы, һәм үш зенит орнашмасын юққа шығарған кіші. Ол бірінші Чечня соғышында батырларша халяк бұла. Оның әтенесі ватанымызның геройлары күнін белгілерге кете. От души бейі барам мен, от все. Рахмат правительствоға, рахмат біздің вот... Гузель Ахметшина улы білен шулай оқ поездға ашыға. Аның ире Марат Ахметшин узған ел Сүриеде бір үзе 200 терроршыға қаршы шығып күреште вафат була. Уз ғайлесі ішінде, бүтін ил ішінде ол мәңгі қохарман болып қалаша. Он по-другому поступить не мог. Ол шын офицер еді, өз харби бұрышын башқарды. Алексей Кораблев та ил ғұрырлығы икінші Чечня соғышында харби қызметте була. Бұ иллар турында сөйлерге яратмай, әміне бейрәмге бик тілеп барам дей. Интересная встреча. Исте қола тұрған шырашу бейт бұ қызметтешілерімні көресі, халек болғандардың ғойлелері білен оралашасын келе, сөйлештер сөзлер көп. Мы стараемся, чтобы делегация обновлялась. Ел сайын делегацияны яңыртырға тұршабыз. Татарстанда барлығы 4 герой яши, оның бірсе Советлар Союзы герои. Мұнатыш қызмет геройларын есепті тұтабыз. Олар 6 кіші. Саранскийға қадар 8 сағат барасы. Бәйрәмді қатнашушыларыны юл һәм тұрмышларында болған фажиғалы оқиғалар бірләштіре. Олар башқа қабатланмасын иде. Дина Ихсамдинова, Игорь Романов, Емоға Сырканала. Ишкишны тұтқынлықтан орлап қошқанда, нинди ойлар білен іші еткені план нешік түзілген соң, Ватан Сағына Басарға әзірленген суворовшылар бүгін өз сырауларын Россия герои Газинур Хайруллинға берді. 95-те Кандагарда афганлар қолына ілеккен экипаж қиылығы турында Ватан геройлары күні алдыннан озған ұшырашуда да сөйлештілер. 20 йыллык булган вакыйгалар кино тасма, ә андагы күренешләрне үз башыннан кичергән Газинур Хайруллин өчен авыр хатирә. Геройлар да үзләренең йомшак якларын таный. Ты говоришь, Газинур, ты там смотришь? Я говорю, я смотрю, смотрю. Ну, хотя на самом деле я не смотрю. Я просто тяжело смотреть этот фильм. Газинур Хайруллин үз алтын йылдызын 96-да Кандагардан қойтуға бір йыл узуға шала. Татарстанның Ил-76 экипажы Афганистанда 1995-те тұтқынға әлеге. 378 каналар автомат кіпшесінде яши. Талипларның оларына атып өтермәуләрі яқты келешекке үміт тудыра. Экипаж қашу турында ойлай. Мүмкінлік туа. Афганлылар ұшушылардан самолет двигателін ішілетірге куша. Шуннан пайдаланып, экипаж ұшқышына урлап қоша. 2010 йылда оларның батырлығы турында фильм дөнья күре. У русских воинов, у советских... Россия советлар харбиләренең инде қанындадыр ол. Үз тұрмышын білен құрбан ету. Бигерәк тә ватандашларыбыз Бөек Ватан соғышы вақытында батырлықлар күп қылды. Бүгін батыр алдында отырушылар ил иминлігі үшін үзләре батырлық қылырға әзір егетлер. Суворовшылар, әлкен абыларына сұраулары шақты. Кинотасмада көрсәтілген һәр көріністе шын барлыққа туры келеме. Вот я вам сразу скажу. Анда Машков өзі білен гранаты япқан көрініш бар еді, ол шынлықта болмады. Бір ұшырашыда мәктеп оқушысы меннен сұрады оның турында. Вы закрывали гранату? Я говорю, не закрывали. Эх, говорит, жалко. Бір сағатлік ұшырашуда дистелеген сұрау. Ватан деп ашқынып тұрған егітлерге мұнды оралышу хешіксіз өз файдасын берешек. Лейсан Сабиров, Марат Зайдулин, Яңға Сыр каналы. Сіз Татарстан хабардары программасын қорисы салдағы минутларда. ЛКГ премьер-министр Ильдар Халиковқа яңа вазифа. Я лично обратился к нему и попросил, чтобы статус, уровень и все остальное. Россия юристлар бірләшмесінің Татарстан бүлігі 10 йыллығы нешек белгіләп өтті, һәм иң яхшы юристлар алар кімнәр? Толырақ Айза Шаймардан. Инесіннен жібіне қадар қабатлайлар. Болгар радиосы студиясында репетиция. Келесі жүршіларымыздың өзгерішін әммәсі де күтіп ола. 5-ші Алтын Йылдыз Милли Музыкаль премиясын тапшыру тантанасына артистларының әзірлеген Фәйрузе Мәжитова көрді. Бүгін ел халқы Владимир Путиннің кеше жеткерген яңалығы бойынша фикір алыша. Ол келесі президент сайлауларында өз кандидатурасын шығарашағын білдірді. Оның президент бұларға жиыну тілегіне татарстанлылар жіңшігірек қорайсың. Яқташылар фикірін тәқдим етеміз. Мне нравится политика Путина. Путинның саясатын үз итәм. Ул Россия армиясын дөнья күләм дәрәҗәгә җиткерде. Хәзер аларның торышы өчен оят та түгел. Путинны без бик яратабыз, аның өчен барабыз голосовать итәргә. Лучше кандидатуры нет. Надежный безнең кеше ул, бик әйбәт кеше.
Путин вечно пожизненно пускай Путин президент Булсон. Путин мне нравится как политик, да. Мне нравятся его методы руководства страной. Элекеге премьер-министр Ильдар Халиковка яңа вазифа йүкләне, ул алға таба Россия юристлары берләшмәсенең Татарстан бүлеген җитәкләячәк. Президент Рөстәм Миңнеханов бу карарны хуплады. Очрашуда иң яхшы юристларында билгеләп үттеләр, Шершеневич премиясен тапшырдылар. Ильдар Халиков алдына нинди максат куйласын, Казан университетының император залында узган очрашудан Айзар Шаймарданов. Юрист Валентин Паймухин президент Хуланан бірінші еті бұляг алды Шершеневич премиесін. Паймухин бүтін тұрмышын юриспруденцияға бағышлаған сұңғы 10 елда ол Россия юристлар бірләшмесінің Татарстан бөлігінде аппарат жетекшісі. Біз уже ердік, уже бүтін районларда бұрдық. Біз құқықлары біле бұқалық? Білмейлер шоу. Вот шоуның ісін біз еребіз, ойлебіз болушырға халыққа. Залда бәйрәм рухы Россия юристлары берләшмәсенең Татарстан бүлегендә бүген 568 юрист эшли. Халыкка бушлай хукукы ярдәм көн саен диярлек күрсәтүләр. Рөстәм Миңнеханов та оешманың эшен аеруча югары бәяләде. Не знаю, есть ли еще какая ассоциация, которая вот проводила бы такую нужную большую работу. Это же сельская местность, где юристов нет. Это бесплатно. Это еще плюс на татарском языке, там, где нужно. Аплодисменты нашим коллегам. Юристлар бүген ярдәмне татарчада күрсәтер. Рөстәм Миңнеханов моны һәм Болгар радиосы эфирында чыгышы тапшыруына аерым билгеләп үтте. Большое спасибо Болгар радиосына кул чабып, рәхмәт әйтәм. Һәм тагын бер яңалык. Рөстәм Миңнеханов элеккеге премьер-министр Илдар Халиковның яңа вазифага керешүен әйтте. Ул юристлар берләшмәсен җитәкләячәк. Я лично обратился к нему и попросил, чтобы статус, уровень и все остальное. Вы видите, вот наши самые крутые московские гости вместе с нами, им тоже аплодисмент, то, что они вместе с нами, спасибо. Соңрак сүз алган Илдар Халиков моны үзе өчен җаваплы вазифа булуын әйтте. По оказанию бесплатной помощи. Бушлай юридик ярдәм күрсәтү бу хәйриячелек кенә түгел, бу әле халыкның һөнәри дәрәҗәсен, хукукый гыйлемен дә арттыруда. Бәйрәм татарча, русча, моңлы җырлар белән үрелеп барды. Юристларга да бит ял кирәк. Айзар Шаймарданов, Рәмзи Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Төбәкләр WorldSkills чемпионатына катнашучыларны активрак әзерләргә тиеш. Бу хакта Татарстанның парламент рәисе Уфада ук белдерде. Башкортстанда Идел буе федераль округа субъектларының канун чыгару органнары берләшмәсе утырышы уза. Башкортстаннан безнең репортаж. Бу мәсьәләдә робототехника, нанотехнологиялар кирип киттеләр бит инде. Казан WorldSkills чемпионатын лайыклы уздырыр өчен зур эш алып бара, ләкин бу чара безнең өчен гадәти ярыш кына түгел, ә беренче чиратта тәҗрибә алмашу мәйданы, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Шуннан нәтиҗә ясап, үзебезнең менә производстволарга, төрле формадагы производстволарга шул яңалыкларны кертеп, производительность арттырырга кирәк дигән ният белән үткәрелә торган WorldSkills. Ассоциация утрышында парламент рәисе төбәк вәкилләре игътибарын шушы мәсьәләгә юнәлтте. Чөнки бу оешма да фикер алышып, тәҗрибә уртаклашу өчен барлыкка килгән. Аның 52-нче тапкыр җыелу урыны Уфа иде. Утырышта Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Михаил Бабич рәислек итә. Ул төбәкләрдәге көнүзәк проблемаларга тукталды. Бу кеше һәм урта бизнеска ярдәм итү, миграция мәсьәләләренә бәйле законнарны камилләштерү, коррупцияга каршы тору. Нам интересен опыт. Тәҗрибә уртаклашу ул безгә иң яхшы үрнәкләрне сойлап алып, үзебездә куллану мөмкинлеге дә. Билгеле, үз канунларыбызга җайлап. Сер түгел, унификацияләнгән канунлар да бар бит әле. Ә менә гамәлдә бу теге яки бу субъектта ничек эшли? Шул яктан очрашуларыбыз файдалы. Халыкны эш белән тәэмин итү буенча да фикер алышулар бара. Бу юнәлештә дәүләтнеке булмаган оешмалар белән хезмәттәшлекне үстерү турында тәкъдимнәр яңгырады. Киңәшмәдә берничә төбәк парламенты җитәкчеләренә Идел буе федераль округының мактау грамоталары да тапшырыла. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә бүләкләнүчеләр арасында иде. Уфадан Лютсен Тфурин, Фәнис Фәтхир, Рузел Имамов, Яңа Гасыр каналы. Аңа безнең ярдәм кирәк. 2 яшьлек Тахир Максумжанов куркыныч авырудан лейкоздан интеге. Сабый 4 ай буена республика балалар клиник хастаханәсендә дәвалана. Тахирның арка миен күчереп утырту өчен кыйммәтле операция кирәк. 21 миллион сум Максумжановлар өчен күтәрә алмаслык сумма. Ә көтәргә инде вакыт та калмаган. Какой большой! Тахир Максумжановка 2 яш. Бу аның 4 ай хастаханәдә ятып кире үз өенә кайткан көне. Сабый шатланып туя алмый. Әти әнисе белән бергә булу кеш истисеман. Ура!
Ләкин бу бала тернәкләнеп кайтмый. Таһирда куркыныч авыру лейкоз. Аны дәвалау өчен безнең табиплар күп көч куя, тикшер шигенми. Хәлне әле тагын химиотерапиядан соң килеп чыккан аллергия да кискенләтә. У него также было отказывал печени, тоже блок. Организм күзәнәкләре тернәкләнмәй, киресенчә химияга аллергия башланды. Таһир була башлады, аны туктаттык. Бераз вакыт үткәннән соң кире башладык, ләкин бауырына бәрде, химияны тагын туктаттык. Безнең табиплар арка мен күчереп утырту кирәк диделәр. Мәхсумҗановларны Израиль клиникасында кабул итергә әзерләр. Арка мен күчереп утырту операциясе 21 миллион сум тора. 12 миллионы җыелган. Бу сумма анализлар бирүгә, тикшерүне үтергә генә җитә. Сумма, конечно, космическая. 21 миллион бу башка сыймаслык сумма. Без үзебез генә җыялмыйбыз. Безгә ярдәм итүчеләр күп, рәхмәт. Ләкин сумманың яртысына җыелды. Без Израильгә очарга карар кылдык. Дәвалауны башлыйбыз. Донорлыкка Мәхсумҗановларның олы кызлары Зәринә туры килә. Донор табылган, димәк, тиз арада сумманы җыеп бетерергә кирәк. Таһиргә ярдәм итәргә теләүчеләр акчаны эш картаның берсенә юллый ала. Барлык реквизитлар экраннарда. Моннан тыш 7715 кыска номерына шанс сүзеннән соң буш урын калдырып, тиешле сумманы язып СМС җибәрергә мөмкин. Кичкенә Таһир язмышына битараф калмыйк. Нехсам Динова Андрей Сентальцев, Юмога Сырканала. Хазыр исе башка темалар хақында. Дөньяда спорттағы жанжаллар тынмағанда біздің чемпионлар призлы урыннар яулауларында уамита Наталья Быстрова Қозанға алтын медаль алып қойта. Ол Францияда өткен Мисс Селена бодибилдерлар конкурсында қатнаша жеңуші білен біздің хабарчыларда ұшырашты. Оның белән сыкланалар, аны үрнәк итеп куялар, хәтта көнләшәләр дә. Наталья Быстрова бодибилдер хатын-кызлар арасында иң алдынгысы. Үзен инде 6-нчы тапкыр дөньяның иң яхшы спортчысы буларак таныта. Францияның Биарриц шәһәрендә узган конкурста 56 илдән 300 кеше катнаша. Мне удалось стать абсолютной чемпионкой мира. Мин үзем өчен яңа категорияны яуладым. Хәзер боди-физик номинациясында чемпион. Шуның белән горурланам. Уңышка ирешер өчен тырышлык һәм ихтияр көче мөһимде чемпион Наталья Быстрова кебек бодибилдер хатын-кызда гүзәл була ала. Французлар аның белән сокланып туя алмаган. Всегда борьба с самим собой. Всегда. Спорт ул үз-үзең белән көрәш, нәтиҗә булырга тиеш. Наталья чырагы шуңа дәлил. Бу ел Наталья Быстрова өчен юбилей йылы. Бодибилдинг спортына ул 30 ел гомерен багышлаган. Хәзер ул яшьләр белән эшли, яңа чемпионнар тәрбияли. Динәй Самдинова, Юлия Андреева, Рәмзил Гарипов, Яңага Сыр каналы. Концертка кадәр туңдырма ашамаска, күп сөйләшеп тавышны утыртмаска, татар эстрадасын кырыклап җырчысы Болгар радиосының 5-нче Алтын Йолдыз милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасына әзерләнә. Ул шимбә кичендә пирамида күңелләүче үзәгендә узачак. Бүген студиядә концертка әзерлекнең соңгы шәрехләрен барладылар, кайбер мизгелләрне исә Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Ты, естественно, с этой позы встал, поприветствовал, не наклоняешься. Концертта катнашучы һәр җырчыга тамашаның баш режиссеры Алмаз Әкбәровтан үгет нәсихәт. Сәхнәгә ничек чыгарга, нинди хәрәкәтләр ясарга, һәр адымны кат-кат кабатлыйлар. Һәр концерт алдына репетиция кирәк. Чөнки пауза булырга тиеш түгел, ул сыйфатны югалта. Аллы гелле тәкыяләр үрәм хисләре менән. Лилия Хайрулинадан тәкыяләр, Зәнирә белән Ризат Рамазановлардан син икән ул җыры. Сәхнә күлмәкләре әзер. Режиссерлар ак белән кара төсләрне кимәскә кушса да, туры килгән бит. Безнең инде менә шушы син икән ул дигән җырыбызга безнең клибыбыз да бар. Менә шушы клибыбыздагы күлмәкләребез, безнең биючеләребез, клиптагы образларыбыз ала берсә булачак. Рәхәтләндереп алга берсә чыгыш ясарбыз. Килегез 9 декабрь. Пирамида күрешкәнчәгә кадәр. Кызлар бирде бит, рәхмәт, менә булганына куегыз. Бу кулым бушка. Зөфәр Хәйретдинов үз Алтын Йолдызын җырлар авторы буларак икенче мәртәбә алачак. Милли премияне мәртәбәле бүләкти. Бик зур дәрәҗәгә ия булды наша милли музыка премия. Һәм ул тамашачылар арасында гына түгел, милли тәрбиячеләр арасында аның дәрәҗәсе бик зур. Татар халкы ияләнгән инде теге концерт белән генә чикләнеп калмый, аларга бит инде кызык табылсын, шоу да булсын. Шуңа күрә инде без инде бу тамашадан, концерттан чикләбрәк ясарга тырышабыз. Һәм инде монда бик күп булачак сюрпризлар. Бөтен серне дә ачып бетермәй оештыручылар. 9 декабрь кичендә пирамидага килүчеләр чын җыр бәйрәме шаһиты булачак. Фәйрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Сыр каналы. 7 декабрь көне менә шундый хәбәрләргә бай булды. Уңышлар сезгә һәм иң мөһиме сәламәт булыгыз. Йөрәк кайнарлыгы, хисләр ташкыны,
Әм, солқын оқал, олдыңнан елдіз қиыла. Татарының хужасы 70 түрлі хынар иесіне 70 яш. Аны қытларға шират тұрушылар. Шәмси Закиров, Райл Садриев, Рифат Зарипов, Мунша Ташы театры, Зейнеп Фархеддинова, Ферзер Мұрдозин, Зілфия Хемжауы Шакировлар, Рояз, Илнос, Алина, Диле, Венера. 16 декабрь, филармония. Холығыра Татар жүрі эстрады фестивалі. 18-ші тапқыр. Зур тантана. 16 декабрь. Пирамида. Татар жыры. Барысы да яңадан башлана. 5-196-196. Генераль партнер Татнефть компаниясы. Иномарка по цене отечественной? Да, если это Datsun. В декабре с новогодней скидкой до 80 тысяч рублей. Звони в автоцентр «Марка». 4-5-3-7. Ежедневные покупки. Долгожданные подарки. Оплата общественного транспорта. Скидки более чем у 300 компаний-партнеров. Кэшбэк с каждой покупки и повышенный процент на остаток. Дебетовая карта Акбарс Эволюшн. Заработанные деньги зарабатывают деньги. Только с 5 по 17 декабря в «Пятерочке» копим баллы на Новый год. При покупке от 555 рублей получаете в 2 раза больше баллов, а при покупке от 1500 рублей – 5 раз. Выручайка ждет вас в магазине или в мобильном приложении «Пятерочка». В «Пятерочку» с выручай картой. Нужен новый автомобиль? Приходи, поторгуемся. Новогодняя скидка на Nissan 250 тысяч рублей, и это не предел. Звони в автоцентр «Марка». 4-5-3-1. Недостаточная физическая активность считается одним из важных факторов риска и является причиной многих серьезных заболеваний и смерти в глобальном масштабе. Как же этого избежать? Необходимо соблюдать ежедневный двигательный режим и увеличить физическую активность. Соблюдайте эти простые правила и помните, движение – это естественное лекарство. Болгар радиусы «Алтын Йылдыз» милли музыкаль премиясында халыққа иң мұңлы, иң дәртлі жырларын тәрбие етті. 9 декабрь. Пирамида концертлар залы. Бірге. Сен сіз құрметлі телевизор қараушылар. Эфир өз үшін хауа тұрышы білен дауым еді. Хауа тұрышының иғанашысы сізнің тілекілеріңіз мойынша жиылмалы жиқаз жетіштіруші Даниэль Мастер компаниясы. Тез орада сізге керекілі өлшемді сұйфатлы шкаф купе сабирі. Шкаф купенің үшді проектін кетіру хам жиы бірі ұшылай. Бартек декабр айындағына ды әме білпарулын әйткен үшірақта шкаф купе ғызға үстіме 25% ошылама білен заказ бір аласыз. Даниэль Мастер, Қозан Бастан Юрамы 25-ші үрд. Телефон 2-167-166. Яндекс Погода сервисі мағылметі бойынша, күне күн шығышта бүгілме болы осына қайда болытлы, біраз қор яушақ, температура 6 градус олқын. Түне күн шығышта түбен қамы оқтаны шула бұғыда шулай қорлы, температура 6 градус олқ. Түне қта мензелі әгірже Менделеевскеда ұрны білігіне қор яу бұташек, 6 градус олқын. Түне күн батышта оршақ ұқмара болташта қор бұл ықтимал, 7 градус олқ. Күне күн батышта бұлғар бой жүпірілді біраз қор яу бұташек, температура 6 градус. Үзәкті шестай нұрла тоқсубайда синоптиклар қор вақты еті, температура 6 градус олқын. Олда күнірділі суыта, жылыра кейнігіз. Сізнің үшін тағын бір файдалы мәхлімет. Лотфулин ферма хұжалығы яңа ел табыныңызға құш, қос, үрдек, мұғырт, күрке хамбройлер еті тәғдім еті. Деревенское мясо птицы и субпродукты Васиного Казань. Деревенский бройлер 140 рублей килограмм. Деревенский гусь 250. Деревенская индейка 220. Деревенская утка 180 рублей за килограмм.
Яңа елға нәрсә бүлек итәргә белмисезме? Кукмара сәүдә маркасының заман шаһа матур аш-су савыт сабасы һәрбер идә алыштыргысыз бүлек булыр. Кукмара белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны кукмара белән каршылагыз. Кукмара металл савыт заводы Россиядә ритеп куелган, калын аслы алюминий савыт сабы җитештерүче әйдә барышы завод. Миредә 400-дан артык төр товар бар. Ябыштырмай торган һәм декоратив котлаулы савыт саба. Туризм белән ял өчен кирәк-ярак. Икмәк пешерү өчен савытлар һәм башкалар. Башкалабыз Казанда шулай ук вакыты белән генә кар яуып итәчәк. Температура 6 градустан 8 градуска кадәр салкын. Төньяк көнбатыштан толган җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит каратыныш. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Бакирова шифаханасы республикада гына түгел, шулай ук бөтен Россиядә дә танылган. Биредә ел саен 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле табиблар һәм кунакчылык хезмәткәрләре сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга ярдәм итәр. Наконец-то я приехал в Бакирова. Райский уголок, Татарстанский, Швейцария. Да, слов нет. Питание чудо, шведский стол. Комфортные переходы. Мацеста и грязи делают чудеса. Бакирова. Наш санаторий.